Qonaqtar, Rəhmət Yazmış deb isimlənən ədəbi qonaqxana bugün Başqurtistanın xalq şairi, jurnalist, səyasmən, dövlət həm yəməğət işməkəri Gülfiyə Adnağul qızı Yunusovanın 75 yaşlıq yubileyina həm yanğı sıqqan kitablarının isim toyuna bağışlana. O şu günlərdə Gülfiyə Adnağulovnanın Rəhmət Yazmış, Vdохновленная судьба, Башқұрт һәм рус телдәрендә йөрәгемдә туган yerім, в сердце моем родная земля кеүек китаптары дөнья күрде. Қыр ҡаҙҙары кеүек теҙелешеп, эйәреп тә килә йылдарым. Улар минең үткән ғүмеркәйем, йөрәгемдә тоям моңдарын. Ниндәй булһалар да сит ят түгел, һәр ҡайһыһы тиңһеҙ зур бүләк. Йыл ҡаҙҙарым мине өлкәнәйтеп, теҙелһендәр ине күберәк. Ниңә әле тертләп китте төркөм, йыл ҡаҙҙарға ҡапыл ни булды? Ҡыйғаҡ-ҡыйғаҡ килеп, ҡанат ҡағып, тағы бір ҡаҙ килеп ҡушылды. İtənlik, havlıq, dadalıq, bəxət, icadi uğuşlar. 1948 елдың 10 сентябрында Аднағұл Менеғұл ұлы менән Хумайра Сафа ҡыҙының матур ғаиләһендә донъяға килеп, улардан йәшәү көсө алып, телде, әҙәбиәтте, шиғриәтте, сәнғәтте, тирә-яҡты, тыуған мөхитте, хозурлыҡты туйып үҫкән ҡыҙыҡай бөгөн хөрмәтле ханым. 1978-1999 йылдарда Башҡортостан ҡыҙы журналының баш мөхәррире, 1990-93 йылдарда РСФСР 12-нче саҡырылыш юғары советы һәм 1999-2003 йылдарда Башҡортостан Республикаһының 3-нче саҡырылыш дәүләт йыйылышы ҡоролтай депутаты. 1979-90 йылдарда 3 тапҡыр рәттән Өфө ҡала советы депутаты. 1974 йылдан СССР яҙыусылар һәм 1979 йылдан СССР журналистар союздары ағзаһы, почет билдәһе ордена кавалеры, Башҡорт СССР-ның һәм Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Башҡортостан Республикаһының Һәҙиә дәүләт шина исемендәге дәүләт премияһы һәм Миәкә районының Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге премияһы лауреаты, Башҡортостандың мәғариф отличнигы һәм яңыраҡ ҡына Әлшәй районы үҙәк китапханаһына Гөлфиә Аднағоловна Юнусованың исеме бирелде. Гөлфиә Аднағоловна, сценарийҙың был өлөшөн беҙ шиғри минуттар тип атаныҡ. Бөгөн һеҙ беҙҙең төп героиня, шуға күрә рәхим итегеҙ һүҙ һеҙгә. Бына мин һеҙҙең күпме ваҡытымды алырға алабыҙҙыр. Әйҙә мин бер куплетлар уҡыйым әле. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Ни өсөн әйтәләр инде, бына ҡайҙа һеҙгә ат белән боролған һымаҡ булмаһын инде ул. Ишетәһегеҙ. Ошо араларда гел шул һорауҙы бирмәй ҡалмайҙар. Осрашыуҙар күп булды бит инде. Һеҙ журналист, яҙыусы, сәйәсмән,
әсәй һез кайһына нейді кайһын якынрак күрәһегез дип. Шуннан һорау биргәс үзең уйлана төшәһең бит инде. Ундай уй электә уйлап алам да, язганым да булды, шуннан тагын онытыла. Бұл һорау күп кешеләрде борчый икән. Улар бер бөтен минең өчен. Улар айырылманы. Мәсәлән, бuna бергә укыган, бергә эшләгән иптәшләрем, улар шул бик күп елдар элек 78нче елда Башкортстан кырында эшләп йөриләр инде. Бит әле асык ябык ишектәр. Аяк тибеп ингән саптар булды. Кешеләргә ярдәм хакына рәхмәт әйтәм, хәлде аңлап торган ул усурдың түрә халкына. Хәзер инде эштәр башкасарак, сараһызлык буа, шаңкыта, ниндәй генә максат хакынала, ишек асып булмай шакыпта. Төрле саптар була. Әле теге нигә калага не итеп хайлангас түгел инде, бирелгәс почетлы гражданин дигән исем, аның әле теге ЖКХ-га түләмәүдән башка тагын бер ягы асылды. Мин чиновникларга сиратһыз кирә алам икән. Шуңа күрә менә был фигыр әле уже картайды. Бunda шагыйрьләр утыра, әйтәйем әле. Шигырьсе һәм кечкәй кыз. Хәзергеләр аңлап җиткермәйдәр. Кадеримде белмәй был заман. Диалог был. Тик киләсәк өчен иҗат итә минең кебек шагыйрь узаман. Бер шагыйрь. Бер кечкәй кыз әйтә гаҗәпләнеп, улай тиергә бит ярамай. Тик ахмактар яшәр ул сакта дип уйлайһыңмы әллә һин агай? Европага ишек кирәк. Петр беренчегә рәхмәт инде. Бездән Европага тәдер аскан. Рәхәтләнеп кара, күзәт хәзер yetkән саклы күзәткәнгә аксаң. Тик тәдеренән аралашып булмай. Ул бит стеналарга тишек кенә. Нигә тәдерә тишеп маташкансы асмагандыр Петр ишек кенә. Был тойгы. Yetkермәһең. Бuna диалогтар инде бuna шул ней журналистика киләләр керә. Тормыш узыш юлы һымак. Кем югрә, кем саба. Инде алга киттем дигән берәйе аяк сала. Bunday хәлдән сыгу өчен күрһәт, тафыл көчеңде. Аяк салучылар булмас, yetkермәһәң һич кемде. Дускайым. Йөҙҙәр араһында йөрөп, бишмәлелә туңмалы, нигә өзгәләнәһең дип хәл белүсе булманы. Кайткас этем сабып килде. Үтәләй күрә бит ул. Көймә, мин бар бит әле дип юатып өрә бит ул. Бөтәбез дә бер калып, менә монһы нирәк инде спорныйрактыр ну барыбер. Фәрештә кыяфәтендә дәртләнеп гайбәт һөйләй. Имеш калып каһыймайлар. Ул былай, был тегеләй. Кешеләр бит үз тормышын бер канундарга бәйләп көйләй. Шуга барыбыз да былай, бөтәбез дә тегеләй. Гашык хыбайлыны укыйм да. Һөйгәне янына елә, Акбузатта ир егет. Гашыктың сәмле ярһуы аткала күскән кеүек. Был ярһуда хис һәм дәрттең йөрәктә кавышканы, Акбузат тояктарында яугиргә еңеү даулашкан барабан тавыштары. Бер-ике шигырь укырга вакытым бармы? Бар. Теге шул неде әйткәс, калгандарын укымын. Нишәптер миңа шул 4 юллыктарды укыгым килә сезгә. Ул 4 юллыктарды бөтә кешеләр итмәй бит ул. Ә монда шигырь яратучылар килгән. Шуга күрә һезнең уга карашыгыз һәм кабул итүегезне күргегеләр. Күздәр. Яшьтәр күзе ысқыррак инде. Шәбрәк һәм асыгырак күрә. Өлкәндәр тәрәнрәк карай. Төптәнрәк уйлай шуга күрә. Шаяртуың тозһыз булһа, уны әйтмәй кала бел. Шаяртуың тозлы булһа, күләмендә сама бел. Айрылдылар. Хүз кызыл да эш бик хүлпән.
Qanattар tez qayırıldı. Xuluqtары kelişmegəs, hüz menən iş ayırıldı. Halkın yalqın arasında bir ortaklık var. Güldey hislerdi küydürdü uydara halkınlıklar. Kadir. Atayında tecrübe dur. Bilip tura menin uydu. Tülkü tuntip hüz başlağas, buri hımaq qarap koydu. Kimin bul hala tartınma, eyt üdüme tamandı. Onun kuruna inirsin, yaklap turhan yamandı. Yüreğin narlı yey bulha, hayrat durur hüyü kuşun. Halkın inhe sığıp ısır, yaşay almay bıl kışın. Üdüne qarauda kişini uyga hala. Kul verip dostlaştıra, ayaktar ayak sala. Kanatların köslüğünün büyük ısır tasaktar. İş kanatlarda tügül şul, osu tıyılgan saktar. Küzlerinde bəxit yana, küngül keyi kanatlana, etlik işlev uğuşunan unutulup ey şatlana. Bıl bəxitten ağı yava, bıl kanattan qara hava. Kilesek gaşıklar hakkında hüley gaşıklar təvüsraşkanda. Tillerinde tik ütkender taşlaşkanda. Buna neyde ulama unkengeştigen mi? Şunu okuyayım da birer kuplet. Gel erlehen kürsüklerden nisik sığı sarahın, timek üz yolundan tügül, başka ayaktan barahın. Kafu itu birge bulu tügül. Küngülünde yağıktır kafu itip, ziyan kiltir hala ayıv buri, lakin yırtkıs bulup kala, etliklinen alısırak yürü, yerge kara. Bir tırmağa nise tapkır bastın, manglayından şoğa gitme yara, canıp yarhıp alga sapkan sakta, yolda yatkan tırmağala kara. Hatalar da fəhimli ol, ütkender de kaldır hatalardı. Barır günderine iyermehin, tik ular da boşqa yoğalmahın, alıp kalıp ülgür, habak, fəhim, kimge tayanırga bil. Huqlay bittip iki yüzlü minen, erinat fikirdeş bulma. Sirik ağas uydu minen yığır, tayanıp koyma, ülgü al. Tabiqatga qara, özgermeyli zaman minen birge kılıktar. Yugarıga taban akmay hılgar. Yılga karşı yüzmey bulutlar. Hadi bir de urmelevi yenilerek, tüz kayınga hıyınmay tip karamağı duğa külübürek. Kekreyip üsken ağaçlarga urmelevi küpke yenilerek. Eytu kuruğuna yitmey, ut tip eytu tildi yandırmay, şişme kuru hıvhın kandırmay. Yanılışkan var. Yar hakkında dertli yer işitip, indi yar yetken tip hataşkan var. Asık işitlerde yığak kurip, askıs yaratırga mataşkan var. Haylav gününde. Haylavga kil tegenderge kölüp eyten nebire. Hadir halık haylaymını tik tavuşkına bire. Bir Qadirki zaman qatın kızları nişlep jenistiniz Rus aytabız bitinde, kemeytip aytabız bitinde qatın kız sifatları. Şul turala sığış yahayбыз, şul turala maqalalar yazabыз, şul vaqtda nisittir bik köp hattar alabыз. Şundan Mustafaga tыңlап отырдылар. Әуді біз қатын қыздарды яманнайбыз әлі ол нишап қана ол шундай неге хулуқ нидәріне ие. Теге күрәшу мәселеһі шират тұрғанда теге тіләһен инде тупаслықтарға бару. Шунан Мустафага әйтә. Мен икенче төрле уйлайым. Рус әйтә инде. Почему сейчас меньше женственных женщин? Потому что уменьшается мужественных мужчин. Уменьшается число мужественных мужчин. Бір тәулікте 24 сағат. Нисік өлгірдігіз?
Сәскәләрдән кайһы бере озаграк хаклана, кайһы берләре тизрәк хулыган кебек. Кайһы ролегез өчен күңелегез тыныч булды, кайһы ролегез өчен борсылулар булды, кайһы ролегезгә игътибар күбрәк, кайһыныһына әзрәк бүленде. Баягы шул турында һөйләй башлагайны. Мин хәзер туктаттым. Кайһы рольләрегез өчен эсегез бушта, әйдәгез шул турында. Һәр бере өчен мәле белән башкан сак булгандыр. Бере шул теким һәйбәт булды, икенчеһе дип әйтеп булмай, тормыш бит ул. Вакыт ага, тормыш үзгәрә. Шуннан һуң без илдең үзгәргән мәлендә лә Башкортстаныбызда төрле сәяси вакыттар булганда ла бала сак гомеребездә лә яшәнек бит инде. Шуңа күрә олай дип кына әйтә алмыйм, бая бер бүтән булды дигән һымак. Балалар өчен шатланган сактарда күп булгандыр, борчылган сактарда үзе юк, гаилә бит ул. Шуннан һуң безнең бул яшьтә инде югалтулар да булды бит инде, ата-әсәйләрнең мәрхүм булуы, тугандардың бер атлы киткән усрактарла булды. Достардың югалтканыбыз булды, бuna хезмәттәштәр да киткеләнеп бит инде, язучылар хәзер байтак кисеп улар йөрәктәрдә шулай ук ниндидер хагыш, борчылу һәм кайгы кайһы бердә булды. Шуннан һуң журналистикага шулай инде әле берһен юллайһың, икенчесенә ярдәм итәргә тырышаһың. Илап килгән кешеләр булды, менә кызлар шаһит. Нәйдән Бөрьян, Белорет, Аскын яктарынан да төрле ерактан дип әйтәм. Нәйдә кунып калган сактарлар булды, Башкортстан кызына кабул итүгә кирү өчен. Ул вакытта әле катын-кызларның союзы ла юк иде, бар өчен министрлыкларда ла бuna әле катын-кызлар менән эшләү нәйдәре бар, оешмалары күп. Шунда юк сакта шул Башкортстан кызына килә торганнар. Күлеп һөйләйдәр ине, хәтта обком секретарына барып кирип, менә мин һездә минең мәсьәләмдә хәл итмәйсегез, Башкортстан кызына язам дип тә куркыткандар булган икән. Шулай бunda мин аерып әйтә алмыйм, бunda минең алда гүл булды. Бұл мәсьәлә менән мин тыныс булдым дип. Нисек өлгөрдегез? Әсәй булып та, сәйсмән булып та. Өлгөргән тиклем булды туганым. Күп өлгөрдем, шулай өлгөрдем. Теге кайнамадар булмагас, теге без бит инде кеше алып эшләтеп өйрәнмәгәнбез. Нигә юл mutlak юлларга тиеш әйберләр юлды, юлмагандары шул ялды көттелә торды инде. Аны дөрес әйтергә кирәк. Ну, бысрак яшәнек дип әйтә алмыйм, чөнки безгә кеше күп килде. Олар алдында бысрак яшәп булмайды инде. Тугандар килде, тугандары улар да булды, кешеләр күп килде. Балаларымның өстәл астында ятып йоклаган сактарлар булды, экзамен алдыннан бигрәк тә төрле сактар булды. Шуңа күрә улар бит инде кунакхана һәмәк кына итеп түгел, ниндидер мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк. Шуңа күрә улар бер-беренә бәйләнгән. Бөтәһе берыңгай авыр булганын хәтерләмәйм әлбәттә. Алай ук булһа бик кыен булыр иде. Балаларым да иртә әсәй булгас арага кирделәр. 40 яшьтә инде мин халдат 40 кайда 38 яшьтә халдат әсәйнем инде. Барып йөрнем Артурга парашюттан һикереп өйрәнеп десантник булды бит инде. Ул вакыттарда ла кыйын сактар булды. Аны мен әллә аптырайым, барганыңга нисек аларды бер-ике атна үтмәгән теге Азербайҗанда барган нидәргә җибәргәндәрдер. Теге
танк нейдер самолеттар менен ташлагандар бит инде шунда аларга тәртип урнаштырырга. Ул балалар бит нейдә тота белмәй, шундай сактарда бер ничә айдар хат алманыкта менин бик нейдә яваткан кыздар менә шулар булды. Апай бына табылыр. Ул мин хат язгайным неге ваен каматка. Алар унда хат килгән булган икән. Шуны бирмәгәндәр бик озак вакыттар. Менә шундай сактарда булды. Өйләнгән сактарында ла yetkirергә тырышаһың. Килендәр менән дә уртак тел табарга тырышаһың инде. Менән очрашу уларның язмышы хакында, үзенең язмышын өйрәнү һәм уның үзе һөйләгән дәрте тыңлап утырып, теңдереп утыру бик кирәктер дим. Чөнки кемдән саялыкта, тәвәккәллектә был апайгыздан үрнәк алырга була. Чөнки безнең башкорт хатын-кызларына бөтен шулай итеп өйрәттеләр дә, уның дин дә шулай кушты бит инде ул. Хатын-кызга тигеләй ярамай, былай ярамай дигән нәмәләр тыелдар, менә бигрәк бер ускан, бер үткән усырда ул нәмәләр әле күп иде. Хатта мин хәтерләйм, мин бәләкәй сактарда малайлар белән уйнаудылар диялар иде. Малайлар белән уйнарга безнең авылда рөхсәт юк иде. Һәүеңә барганда ла малайлар төшеп сыкканды карап утырабыз да, шунда түбәләстә малайлар өшеп, хәлдән туйып, кайтып китәләр, шуннан гына без буага барып инә торгайдык, башка йөр юк. Менә шуңа күрә хатта менә мин әле фермада торган вакытта бер агай кызын алып килде безгә. Фермага инде, бездә яшәп торырга инде. Без агай безнең йомран тота, бездә йомран тоткач, без йомранның өңенә һыу куярга без дә йөрибез. Теге уның кызыла безнең белән бергә сабай инде йомранга һыу куярга. Атаһы күреп кайтканда шундук алып кайтып китте. Малайлар белән йомран куып йөргән. Икенче яктан бит менә мен Юнусованың әлейна тормышына уйлайм да, уйымсаны изаһайм да, менә Гөлфиялә бугай мондай менә табулар уның тормышында булмагандыр дип уйлайм. Ирекле үскәндер дип уйлайм. Аталы булган, аталы бала, аркалы бала. Атайың булу, ул нинди генә булмаһын, гаиләлә атай булу. Ул һиңә ике канат тыңда нык итеп үстерергә ярдәм итә. Уйларга мөмкин, ул атайның булуына, булмаганы дип шул вакытта уйлап отырган кешеләр дә бар, бардыр бит. Чөнки атайлар төрле була. Ләкин, менә мин атайсыз үскән кеше буларак әйтәм, ул барыбер атайлы булуга җитмәй. Һәм башкорт халкында бер мәкалдә дөрес әйтелмәгән мәкаль юк. Ул аталы бала, аркалы бала. Менә шулардан уйлап караганда, ни өчен бездә булган менә бездә шул бер вакытта Гөлфия Юнуса менән бер генә яшькә бәләкәй бит инде. Бездә менә мәсәлән миндә булган комплекслар, менә Гөлфиялә ул булмаган. Мин бүгенге көнгә тиклем бик күп комплекслардан арына алмайм. Шуңа күрә хәзерге заман башка, заманда сынап та хатын-кызга саялык кирәк, тормышта нимәгәлер өлгәшергә, үзегезгә максат куя белергә, беренчедән максатың булсын. Мөгаен менә Гөлфиялә ниндидер билдәле бер максат булган һәм ул максатына барган. Һәм шул вакытта Аллаһ Тәгаләнең дә монда кызылышы бардыр дип уйлыйм, чөнки ысынлап та бөтә эштә, бөтәһелә уның Ходай уға шундай сәламәтлек биргән, күрдегез мәне? Ничек итеп? Аны без бөтәбез аңладык. Шул хәтлем зур сәламәтлек биргән бит. Сәламәтлегең булмаһа, ул бүгенге көндә лә теге велосипедта йөреп, әллә уларда эшләп булмай бит инде. Ходай уға сәламәтлек биргән бит. Аллаһ Тәгалә уға сәламәтлек биргән. Везучесть дигән нәмәләр бар, уны ла биргән Ходай уға. Мәсәлән, Гөлфияне шагыйрә иткән Аллаһ Тәгалә, шагыйрәлек касиятен биргән. Әгәр дә инде уны прозаик итһә бит, прозаик ишараһында гына шигырь язып йөри алмай. Һин авыр артиллерия шигырь язып романга күчкәс Гөлнурҗаны белән бит.
Монда уже икенче төрле тормыш башлана, икенче язмыш башлана. Ходай Гөлфия Юнусованы ул касияттан аралаган, уны шагыйрә иткән. Һәм әлбәттә ул һезнең буында ла булырга тиеш, һәр буында булырга тиеш. Мин әйтмәһәм, кем әйтер дигән шул яткандыр дигән Гөлфиянең йөрәгендә. Һәм халкын ярату, халкының мәнфәгате менән яшәү, уны күзаллау барган. Уны беренче урында уны халыкта күрсәтү. Шунһыз монда хатын-кызга тормышта нимәлер әгәр дә халкың ятмаһа, күңелеңдә зур максатың ятмаһа, талпынып түгел, улай талпынып та бер эштә кыйрата алмауың бар. Чөнки зур максаттарга гына һин куйһаң алдыңа, һин зуррак адымдар менән атлайһың. Бәләкәй максатка, бәләкәйләп, унда йөгәрекләп барганда иде. Гөлфия үзенә зур максаттар куйган. Һәм шул максаттарына ирешеп, менә бүгенге көндә аната, которая вот есть, дип әйтәйек инде. Шуңа күрә менә яшьтәр хәтта күбрәк килһәләр һәйбәт булыр инде, анан һуң инде интернет селтәрләрендә хәзер бара. Менә шундай очрашулар, әйтеп, яшьтәргә әйтеп калырга үзләре булган менә шундай апайлар, агайлар менән очрашуларга йөрергә кирәк, өйрәнергә кирәк. Мин мәсәлән, инде менә мин мәсәлән миңа ла өйрәнергә кирәк дип әйтә алмыйм, чөнки миңа инде һуң минең теге өйрәнә торган нидәрем беткән, ләкин миңа хукланырга кара. Һәм артабан Гөлфиягә һаулык теләргә һәм үзенең тоткан юлы менән барырга. Һәм менә талантлы шагыйрә һәм заманыбызның бөек хатын-кызы Гөлфия Юнусова. Менә бүген безнең шунда бездә уның шундай хасияте булмаһа, ундай хасияте булмаһа, без монда йылмаганда булыр идек. Бөтә һәр вакыт шулай ыңгай елдәр итеп торыр. Шул елдәр һәр вакыт синең караптың тура килеп торганда тоткан юлың менән бар. Әлеге күзлектән караган сакта әсәем 81 яшьтә үлде, атаем 71-дә. Фронтовик ине, ул алтарак үлде. Алар тормышка үзләренчә карай ине. Бердән алар гадел булды. 7 балаларын да бер тигез яратты. Әле һөйләшеп утырганда һәр кем уйлай, ата әсәй аны ныграк яраткан дип. Мин дә шулай. Миңа улар хукукты ла, җаваплылыкты ла күбрәк бирде. Өлкән апай буларак нейдә укытырга тырыштылар. Алгы тегермәс, кайдан тегерәй, арткылары шуннан тегерәй балам. Һин укырга тырыш, һинең артыңдан башка тугандарың иярер дидер. Алар теге укымайынса бер кимдә булып булмай. Алар колхозчылар ине бит инде авылда. Тигән нейде һиңдерделәр. Ул заман өчен һәйбәт ине, чөнки хәзергеләрен анда төрлечә карарга мөмкин. Чөнки кем балаһы булһаң да тырышһаң, уңышка өлгәшеп була ине. Шуннан һуң улар Ул вакытта язмышты аксакал итмәне. Аксакал итмәне, әйе. Шуннан һуң улар нигә иң зур әйтеп кешенең һәйбәт сифаты итеп куйдылар, намыслы булуы һәм хезмәтте. Радионан һөйләй торганнар кешеләрде, радио бар. Ул инде бит инде безнең авылга тирә-якта тәүләрәк булып хезмәт кешеләрен данлап. Бына күрдеңме күпме литр һөт һауган. Вәт молодец, бына шулай булырга кирәк дип атайым өйрәтә торгайны. Бына йырлай һәдәне апайың, Фәрида Кудашева апайың төбе күренмәй ди торгайны. Тавышының төбе күренмәй ди. Бына шулай итеп нидән йыр теге юмырганлык ни берилде. Безнең шул yetişмәгәнрәк тормышта, әгәр дә юмор булмаһа, бик кыен булыр ине. Шул күскән безнең тормышка, менә нигә кайткан сакта авылга бер группа кешене алып кайттым. 7 бала өстенә, 2 бәләкәс кенә бүлмәле нидә өйдә яшәйбез.
Yumurtkalar alıp gelip alар bir aylap yattыlar. İtler hatıp alıp, yumurtkalar hatıp alıp, Фаликлорный nege kelgenler. Şularga alıp kaytıp, buna şulay. Olarga okup bütkense küstenesler iverip durdu neyder. Әле bulha hallerin hıraşıp dururlar ine, ular yok. İsen saklarında şulay buldu. Buna şul yumart buludары, yumur buludары, tereyaqtagı legendalar, beyitler, tarixtары, türlü tabiatı yaratırga öğrettiler. Bizde her vakit yalanğa, urmanğa alıp sıktılar. Şunda beşirindiler. Tege biz qaytuğa indi harı koyup manda nindeydir balık tutupma tabiatga yakın ayttılar. Eseyim belekey saktan muzeylerge alıp yürünü, üfüge alıp kelip sertamaqa alıp barıp buna görenmi? Heybet okuhan, kişilerge heybet bulhan, tege üserhin, kişiler de hini yaratır. Buna şunday üzerden birinde yaşarhin dip göretip bir turganlarını. Onlar da köp hilerge bula. Köpühün yağıp da sıktım. Ularga көрһәтергә тырыштым, больницаларга йөреттем. Путевкалар алып, ул вакытта буштайны, әдгенә түләргә ине, санаторийларга йөреттем. Атайым бик барманы, әсәйемде йөреттем, атайымды больницаларга йөреттем. Һәм иң нем шул булгандыр алар өчен. Мин калган тугандарымды үстеришеп, тормышка сыгарып, аларның балаларына ла, үзләренә ла, эшләрендә ла ярдәм итәргә тырыштым. Тугулинали ул, по-моему, evet. өлкә комитет журналы ине. Шул журналдың итәкчесе икән, курка гына ишек таскай астым, каршымда, өстәл артында үзем һымак яшь катын ултыра. Буна бер алдамайым, шул тиклем ул елмайып җибәрде, белә ине әлбәттә минем килеримдә инде. Елмайып, өстәл артыннан югырып сыктыла, һәм шагыйрә тине миңа. Ә минем бер китабымда сыкмаган, шул тиклем зур хүз булды. Әйтерһең, буна була бит ул бер генә хүздә шундай канат куйып җибәрә. Бердән, икенчесеннән буна Таңсулпан әйтмешләй максат куя. Уйлайм, миңа шагыйрә булырга кирәк булыр инде ул. Өфелә мен ниндәйдер иҗади реванш алырга тиешем дип уйлыма күрә мин дә максат куйдым инде. Шуннан Гөлфия Одноголовна, Гөлфия дип тә әйтәм инде, без бит инде тиштерләр. Ул эштә бик талапсан ине ул. Талапсан шундай һуңлаһаң бетәүҙе йыйып ала, кем һуңлаганды шунда ук ул мына уның етәксе буларак та әйтеп китәм бит инде. Шуннан миңә генә һүз тигезмәй торгайны. Ни өсөн? Сөнки мин Черниковкада яшәргә туры килде безгә. 3 ел инде. 4 елга китте. Мин үзем дә Черниковкада яшәдем. Гөлнурга 5 минут һуңлаганна мин эндәшмәйем инде. Берегез дә һуңларга тиеш түгел ди. Һәм ысынлап та унда һуңлау дигән әйбер юк ине Башкортстан кызында. Шуннан шул тиклемгә ул үзе әйтеп китте инде. Командировкалар күп булды. Бөтәһен дә журналга язмаһың әлбәттә, әмма сара күрү матлак була торган. Әйтәйек, шундай гаилә мәсьәләләре, эш юклыкмы, шундай күп инде катын-кызларның гомумән кәмһетелүләре, шундай темалар күп була торган. Һәм бөтәһе журналда сыкмай. Әмма безнең бер журнал бар ине. Шул журналда темаһы языла инде, шуннан сара күрелгән дигән бер пункты була торган, мотлак. Мин хаттар бүлегендә ләдерәк эшләп алдым. Бараһым, анда етәкчеләр белән һөйләшәһем, кем дигәндә икенче секретарь менән һөйләшәһем, һәм кайткас отчет бирәбез. Башта Гөлфия Одноголовнага, шуннан ул бездә учетта тора. Ысынлап шул тиклем журналдан шыртлай торганлар. Журналның авторитеты бик зур ине. 4-нче булгач тибертләр. Әйе. Шуннан ул үзе, әгәр дә авыррак бер мәсьәлә булса, ошо һөйләшәбез бит түңәрәкләп утырып инде. Әйтәйек, миңа куша бар, әле шуны ныклап энәһенә белән тикшертеп утыралар. Күпмедер вакыттан уже йөгереп минем белмәгә керәләр. Үзем барам әле дип сыгып китә. Менә шул тиклем искитмәле кешеләрнең язмышына битараф булмау. Шуннан күпмедер вакыттан һоң мин бит инде Агыйделгә күсеп киттем. Гаиләмдә шундай югалту, иптәшемде югалттым.
Гөлфия Нағыловна менән без юғалтышманык. Мен икенче коллективка күстем, ул коллективка күсүем язучылар арасына инде. Миңа ижадыма бер импульс бирде дип уйлайм инде. Шуннан Гөлфия Нағыловна тәүдә ебәргеһе килмәй һәм ул Мәскәүдән кайткан иде, как раз. Миңа бер көн әйткәйнем бит инде, шул вакытта уйлап торам, мин хәтерләмәйм ди. Сөнки ысын күңелдән эшләнгән эштәр, кылыктар дип әйтәйем, улар хәтердә калмый бит инде. Китаптар барам, үдем язышмайм. Башкортстан кылында эшләгәс, язышырга өйрәнмәһәм дә, уртагына итеп һөйләргә өйрәнеп алдым, но күп һөйләмәдем. Мин бер-ике авылның генә әйткән билә, Гөлфия Нағыловна, мен аны гел Хожа Мухас, Гөлфия дип керек әйтәм, Гөлфия Нағыловна һеңгән уже хожа булды, хөрмәт итү ягыннан да, мәсәлән, күп сифатларының бере, һәм әйттегән моны, һөйләнегез, әйтәм күп һөйләмәйм, аның юмартлыгы, моны ошо бүләк тотып тору кирәкмәй ине бит инде ул. Аның бер Минем кулым котлы. Бүләк килмәй. Моны безнең Сырашугала Башкортстан кырына килеп, алка, цепочка, йөзек, ошо яулык, неме булга бер тотып килеп, безгә бүләк итеп китә. Бүген дә шулай күптәрне кыландыра. Юмартлыгы һәм кулынан гына түгел, аның теле кешене һөендерә белә. Yer yüzüne yara